Узган йыл санитар белгишлер азык-түлүккө 81 000 анализ ясаган, сыйфаты шикле продукциянын ярты шиттен киртилген була. Биздин идарабыз илкүлөм проектин демография проектинде катнаша. Мына инде 4-нчи йыл биз сатууда болгон продукцияны лаборатория контролго алып текшеребиз. Айтик, Түркия грушулары бурушта Кытай шайында пестицидлер табыла. Алар Россия помидорлары һәм шүгүндөрдө да ашырый. Узган йыл 47 тонна продукция сатуудан алынган. Фальсифицированный молочный продукция. Сыйфатсыз сүт продуктары да ашыкланды. Оларга сүтнүкү булмаган май кушалар. Биш ашыракта бу продукция республикада тиркелген болуп чыкты. Эмма койсы предприятиелерде жетиштирилүүн ашыклап булмый. Орша бүгүлмө Югары Усландагы 3 уюшма кара исимликке киртилди. Ялган продукция жетиштирүүнү токтотуу үчүн сутка ариза бирдик. К сожалению, мы имеем три факта. 2023 жылда шоушу уяткан аурулар баш калкытты. Шулардын бирси кызамык. Аурушулардын һәр экинчиси мигрант. 70% четелге барып кайтуучулар. 95% вакцины ясатмаучылар. Икинчи урында бумай ютел каклюштыра. Узган йыл 30 000 окушуга яңадан вакцины ясадык. Үлкен яшта кишилерде контакта болса бар, шул кайтек кызамык ауырткан киши белән керек текшерге конны берге һәм бу конда текшерге күпме антитеннер югары булса, яхшы түбән булса, керек кинешләшергә мөмкин керек булыр. Бүгүнгү чыгышында Марина Патяшина вакцина ясатуу көрсөткүчү түбөн болгон райондорду атады. Балалар арасында планына Актаныш, Апас, Мамадыш, Элкиде, Утемилер, өлкөндөр боюнча Ютаза, Алабуга, Ширмешен райондоруна суроолор бар. Есть ряд учреждений с низким охватом вакцинации в очагах, которые мы обязаны. Вакцина ясатуу боюнча түбөн көрсөткүчтөр болгон учреждениелер бар. Оору табылса, аны токтотурга керектиги аңлашыла. Бу юнәлеште нинди чаралар күреләчәк? 27 гыйнварга кадәр хисап тотуугызны сорыйм. До 27 января. Әмнә соклык чаралары кулланмаганга тирлекләрдән ауру йоктырушылар булды. 12 бруцеллез очрагы теркәлә. Алар барсы да бу ауру табылган 2 район, Яңа Шишмә һәм Әтнә районы хуҗалыкларында була. Бик начар статистика. Әмма республикабызның тирлекчелек республикасы һәм тирлекләрне инде безнең кешеләр алар белән бик эшлиләр. Бигрәк тә безне куркыткан әйбер башка күрше төбәкләрдән кергән терлек. Менә күбрәк безнең профилактика ясарга кирәк, алып кайткан терлеккә күбрәк тикшерүләр узарга. Профилактикада хәрәкәт тә кирәк. Соңгы 10 елда республикада мәктәп балаларының симер очраклары арта. Бу дөрес туклама белән генә бәйле түгел. Одной из причин, которые способствуют ожирению, медиками сегодня определяется как низкой двигательной активности. Себеплердің бірсі де тайыплар оз харакатленуіні отой. Шоңа да Мәғариф министрлығына оқу учреждениелерінде балаларының активлығын анализдарға керек. Спорт министрлығы бұй үнәлеште тәғдимдер әзірлерге тиеш. Бұ мәселе жидди. В взаимодействия в части увеличения охвата детей и их физической двигательной активности. Быйыл республикада зур халыгара чаралар көтөлө. Шул нисбеттен Роспотребнадзор хизметине туклануу санитар-эпидемиологик хал боюнча иминликти тәэмин итүүдө да зур бурчлар коюла. Гүлназ Сайфетдинова, Данил Филатов, Яңа Гасыр каналы.